Фронтка китүчеләр урман борылышында күздән югалдылар. Алар киткән якта тузан болыты гына бөтерелеп калды. Озатучы карчык-корчыклар, хатын-кызлар яулык читләре белән күзләрен сөртә-сөртә, моңаеп калган урамнарга, тыкрыкларга сибелделәр. Шул чагында авыл читендәге зәңгәр капкалы өйдән яшь кенә бер ир белән яшь кенә бер хатын килеп чыкты. Бәкер дип, соңга каласың, чукынчык, йөгер тизрәк. Ашыктырма, Сафура. Уйнарга түгел, фронтка китәм. Ишетсен колагым. Карап кына йөрт тракторны. Ишеттең лабаса, йөгер тизрәк. Поездга соңга каласың, Бәкер. Калмыйм. Алай-болай ватыла нитә калса, карбюратор белән магнитога тыгылма. Аларга синең баш җитмәс, бригадирга күрсәтерсең. Бар инде, бар. Берәр җиргә китә башласаң, трактор, карбюратор, магнито дип теңкәгә тиясең, чистый. Телеңә салынма, җен хатыны. Трактор алай-болай булса, кайткач караны. Котым очты дип бик исем китте. Бәкер кулындагы капчыгын култыгына кыстырып, авыл башына хәтле йөгерде дә, артына борылып, хатынына йодрык күрсәтте. Подшипникларны эретмә! Ирләр китеп атна-ун көн узды микән, юк микән, авыл белән фронт арасында өчпочмаклы хатлар йөри башлады. Авыл кешеләре фронттан килгән хатлар аша Гайфи Исхагының медаль алуын, тимерче Маратның кулы яралануын, Вәлиулланың командир булуын, Шәмси Мохтарының хәбәрсез югалуын белделәр. Көннәрдән бер көнне тракторчы Бәкердән дә хат килеп төште. Уйлап-уйлап тордым да әле, туп янында Сафура дип, сәламсез-нисез илаһи утны башлаган иде ул хат. Узган ел мин Хөрмәтша биргән свечәләрне Кодрәт басуында онытып калдырганмын ахыр. Әле бүген иртәчак туры наводка белән немецларның 11 танкысын яндырдым. Соңгы танкка ут капкач, кылт итеп исемә төште. Хәтереңдәме, син миңа ашарга китергән идең? Елга буенда учак ягып, чәй кайнаттың, ә мин свечәләрне чистартып утыра идем. Шунда син сихерче кебек муеныма килеп асылындың. Зәңгәр бәбәкләрең белән күзләремне борауладың. Свечәләрнең ничек кулдан төшеп киткәнен үзем дә сизми калганмын. Бу хатны алгачып барыбыз әле, ишетсен колагым. Эш вакытында сыртлана торган гадәтеңне бетерәм әле мин синең кайткач. Шабаш! Немец тагын кузгала. Сафура җиделе лампа яктысында шәмәхә карандаш кисәген иренендә чылата-чылата Бәкеренә җавап хаты язып җибәрде. Кодрәт басуын сөреп бетердек, свечәләреңне таптым, күгәргәннәр, кәрәчингә салып куйдым. Әйберне Кая очырыды шунда ташлыйсың да, аннары кешене гаеплисең. Окопта мылтыгыңны онытып калдың тагын. Ул танкларны яндырмыйча гына плен алып булмыймы соң? Машиналар җитешми. Оекбашлар җибәрәм. Катырып бетермә, аягыңны жуып җөр! Бәкердән ике елга якын хат килмичә торды. Бу вакыт эчендә ни уйлагандыр Сафура, үзе сөйләмәгәч әйтүе читен, әмма һич көтмәгәндә, язгы матур көннәрнең берсендә аңа бу юлы дүртпочмаклы хат китереп бирделәр. Хатны шактый озын сырлаган иде Бәкер. Сагынганга чыдый алмыйча яза икән дип уйлама, җен хатыны. Әле берникадәр вакыт чолганышта калып, немецлар белән кети-кети уйнашып йөрдек. Үзебезнең якка чыкканда бер аягым снаряд кылчыгына бәрелде. Госпитальдә ятып чыктым. Соңгы көннәрдә борчу басты. Тракторный хәлдә. Әле кичә төшемдә бригадир Хөрмәтшаны күрдем. Трактор хәтле тракторны хатын-кызга ышанып тапшыралармы соң, ди. Ну, карагыз, Сафура, тракторны алай-болай эшләтсәң, рәхим-шәфкать көтмә миннән. Рәтле генә йөр. Ремонтлаганда карбюратор белән магнитосына бригадирда башка тыгылма. Немец Сталинград яныннан шыр җибәреп качты. Оекбашларымны тузганчы киеп булмады инде. Теге яктан бер немец майорын урлап чыккан идек. Кырда катып үлә башлады да киерттек инде шуңа. Бигайбә, бар бәхете шул булсын иде. Кол Шәрип басуы ташлы, кулуарыңны кисәтеп куй, үзең дә авыз ачып йөрмә. Сафура көне сәгате белән Бәкеренә җавап хаты язып җибәрде. Сугышуы гына бел. Юк акылың менә кешене өйрәтеп маташма. Трактор начарлар да, трактор кәрәшчине күп белгән дип зарлануларың исеңдәме? Карбюратор белән магнитоны көйли белмәгәнсең икән, җанкисәгем. Трактор сәгать кебек эшли хәзер. Бер юлы ике сабан тагып йөрим. Бәкер тагын озак кына дәшми торды. Инде аның турында хәбәрсез югалган икән дип тә сөйләштергәләделәр. Мондый хәбәрне ишеткән Сафура, Әй, югалыр, югалтырсың аны дип кул гына селтәде. Исегездәме, Чачкап конюшные яна башлагач, ут эченнән биш колынны алып чыккан иде, ә үзенең бер генә чәч бөртеге дә көймәгән иде. Чегән арбасыннан чыкканнары нәрсә бит ул, югалтырсың аны. Чыннан да, югалмаган икән Бәкер. Аның соңгы хаты Берлиннан килде. Сафура, тракторның тузаннары сөрткәли тор. Җиңелүе турында Гитлердан белешмә яздырып алам да, кайтырга чыгам дип, өч-дүрт кенә авыз сүз язган ул. Сугыш бетеп, 40 илле көн узды микән, юк микән, Сафура тракторы белән дөбер-шатыр авылны чыгып барганда, чак кына бер солдатны бәреп екмыйча калды. Сәлкем генә хәерсез, аякларын аерып, тик юл уртасында елмаеп тора. Түшендә орден, медальләр ялтырый. Сафура тракторын туктатып, кулларын йодрыклап җиргә сикереп төште. Нәрсә трактор астына керәсең? Монда кайтып үлергә Әнкәчем. Бәкер! Син ишме чукынчы? Сафура, җен хатыны! Берәү, мыек үстереп кайткан ди булган берәү, җибәр чукынчы кара-кара үпкә була оялмый да. Кемнән оялыйм, Сафурам, дип, Бәкер як-ягына каранып алды. Берәү дә юк иде. Бишатар читтәрәк ир белән хатынның кавышуына шатлангандай, җиңел тавыш белән трактор гына гөрләп тора иде.